Әрбіріміздің белгілі бір сәләті бар, у каждого у вас есть талант, и һәм безнең төп бурычыбыз нәкъ менә шул сәләтне ачыкларга. Форум юных граждан Республики Татарстан является брендовым проектом региональной общественной организации Совета детских организаций Республики Татарстан и проводится раз в 2 года. Siz rayonun kileşeğini temin edeceksiniz. Rayonumuzun kileşeğini kollarda. Biz ko'proq sizin bilan tığızıraq elimde işleyimiz. Şu kadar bizning içinde tuşlara ham oңышlara. Balalar hareketi o. Perestroika yıllarında ederek sundu. Perestroika yılları debeytez 1980-85 yıllarını. Biz üskende biz bir tağız balalar hareketinde şug'ullanadigan. У нас и пионеры были, и комсомольская организация была. Я когда-то был председателем пионерского отряда, когда-то был секретарем комсомола. Мы очень активно вели тогда работу общественные движения, самоуправление. Мы классные часы сами проводили, без участия наших классных руководителей. Личность формируется, вазиделер белән эшләгәндә. Шуңа күрә күпме баланы без тарталабыз, бу әйбәтрәк сезнең үзегезнең эчендә. Огромное спасибо, конечно, вам, Министерству молодежи и спорта, Министерству образования и науки нашей республики. И в 2017 году у нас возникла мысль, почему бы нам не поехать в сами районы и не провести форумы, не послушать их идеи, их проблемы, что их беспокоит, и помочь вместе с ними эти проблемы, собственно, решить. Чтобы каждый ребенок понимал, что он должен говорить своей нацией, своим языком, своей культурой. Студенты, ученики могут использовать эти деньги по нуждающимся людям. Урманlarda или ауылlarda шөплек коюп чыгарга пластик, бутылкалар и прочиеларны. Yüz dərslərin çıxar çıxıb öz gözlərim bilan görüb peyzaj жасау күпкә яхшырак дип уйлыйм һәм бу сәрвәтлек өчен файдалы булып тора. Парк ясыйсыбыз килә. Һәм безнең 11-нче, 10-нче класс балалары мәктәптән чыгып киткәндә үзләре шунда һәрбер укучы бер агач утыртып китсә, без бик матур парк чыгар иде. Я хочу, чтобы каждый вечер в каком-нибудь кинотеатре показывали кино на патриотическую тему. Мин мәктәпләрдә җиһазлар җитмәү темасы проектына игътибар иттем. Һәм безнең мәктәпләрдә проекторлары санын арттырсак, һәм физика, химия фәннәреннән кирәк-яраклар күбрәк булса иде. Держим, чтобы счетная комиссия смогла правильно и точно зафиксировать. Я считаю, это реально. Огромное спасибо за ваши идеи. Sizning bergan fikrlaringiz uchun bek zo'r etib rahmat. Durustdan da ularni turmushga oshirib bo'yicha biz o'zimizdan turgan ishlayapmiz. O'quvchilar o'zlarining me'yorlar aytadigan ishlari. Выявили ряд наиболее. Яш гражданнар форумы өтті. Біз өзіміздің Оқтаныштан жиылған актив балаларны жиып, бүгін проектлар эшләдек һәм аларны яқладык. Һәм инде шушы проектлар яқлагачтан соң безнең резолюция килеп чыкты һәм шушы резолюция буенча без 2 ел Оқтанышны әйбәтлибез, матурлыйбыз һәм инде үзебезгә яшәргә җайлы булсын итеп яңа адымнар ясыйбыз. Мин үзем беренче мәктәптән, безнең шушы үз идарәбез һәм инде ниндидер активлык ул 2015 елдан бирле бара һәм без инде 5 ел дәвамында үзебезнең идеяларыбызны предлагать итеп, үзебезнең мәктәбебезне яхшыртып һәм инде районыбызны яхшыртып эш итәбез. Благодарственные письма и, конечно, не забываем про свои замечательные места.